Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu hürmetli Müslüman kardeşlerim. İsraf meselesi turunda bizge bik yaş işitirge toru kile qaysı bir kişilerinin kisetülerin. Artık köp ettirip sunu ağızmağız, elektr qabızmağız, artık жылы atapleniyi bulmasın, yeki onda artık köp aşarga da yaramay dip, qaysı bir kişiler bizne kiseteler, sin israf kılasın bulay işleme dip. Alarının sözleri bir ölüşten dürüst, lekin ikinci yaqtan bütünlüy rizalaşıp bitip bulmuyor. Çünkü her bir israfның özünün sebebi bir nindidir qayğı hasret kitiru bulurga tiyir. Çünkü nige köp ettirip sunu ağızı tuyulgan. Çünkü şulde yaşayan kişilerge ol zor qayğı hasret. Her bir tamşı ol zor miqdarda, zor derecede bulgan nerse bulup tura. Şuna dağın sunu saqlaw ul yaqlarda bek әһәмиетле булган. Кайда электр утын саклаганнар күп кабызмагыз дип, шул җирләрдә кайда 5-6 сәгать кенә ул электр уты җанып тора. Шулай бит. Бездә әлхәмдүлиллаһи шөкер ул тәүлек дәврендә эшли. Кемнәргә мисал өчен әйтәләр 2-3 тәлинкә ашны ашама дип. Шул кешеләр кайсылары иртәгесе көн турында белмиләр, ризыклары буламы, булмыймы? 2-3 көнгә син үзеңнең ашамның бүлеп куй. Безнең нәрсә? Безнең базлар тулы, безнең холодильникларыбыз тулы. Әлхәмдүлиллаһи шөкер шуңа дагын bir тәлинкә, 2 тәлинкә аш ашаудан син гөнаһ эшләмисең. Чөнки син аеруча ниндидер зыянга бармыйсың. Инде бар кешеләр кайсылары анда 3-4 тәлинкә аш ашыйлар, алар ашказанына зыян китерәләр. Ләкин ул исраф түгел, ул башкарак мәсьәлә булып тора. Шуңа дагын әгәр синең көчең хәлең җитә икән, әлхәмдүлиллаһи шөкер, булган ризыгың аша. Атаплениеңә кабыз. Мисал өчен электр утларында эшләп торса, бер нинди зарары булмас. Ләкин хөрмәтле туганнарым, нәрсәсең инде ул иң зур исраф дисәгез, чыннан да әһәмиятле исраф. Ниндидер су тамчыларын чутлап утыру түгел. Иң зур исраф ул Рәсүлебез Мөхәммәд Мустафа алейһиссалату вассаламның хадисендә искә алынган 4 мәсьәлә. Беренчедән ул әйтә, Аллаһ Тәгалә ди кыямәт көнендә сезнең ди тормышыгыз турында сорар ди. Нәрсәгә сез үзегезнең тормышыгызны багышладыгыз ди. Ягъни безнең тормыш хөрмәтле туганнарым, ул безгә бик озын булып тоелса да 60-70 ел яшәрмен, 80 елымны тутырырмын дип, ләкин ул бер мизгил кебек үтеп китә торган вакытның бер микъдары гына. Шуңа дагы без аны нәрсәгәдер багышларга тиешбез. Багышлау нәрсә дисәгез, хөрмәтле туганнарым, иртә белән без 8дә эшкә чыгып китәбез. Шулай бит, әлхәмдүлиллаһи шөкер. Аннары кайтабыз, ягъни безнең 8 сәгатебез эшкә китә. Бар безнең инде җәмәгать 6-7 сәгать җоклау, шуңа без өстибез ашау мәсьәләләрен, ул безнең инде бәдрәфкә бару, мунчага бару, юыну вакытлары, ягъни безнең буш кала торган, шөгыльләнергә вакытыбыз көн дәврендә ул 1 сәгать, сәгать ярым. Ягъни 24 сәгатьнең 1 сәгате, сәгать ярымы ул без нәрсәгәдер багышлый алган вакыт. Шул сәбәптән, хөрмәтле туганнарым, әйтәсем килә, менә көн дәврендә булмаса, атна дәврендә менә 2-3 сәгатебезне табып, без нәрсәгәдер аны багышларга тиешбез. Яшәү, ашау, эчү, йоклау гына түгел. Без үзебез кешеләр буларак ниндидер продукт чыгарга тиешбез. Без һәрберебез производительләр, һәм безнең продукт ул кешеләргә карата булган игелек. Туганнарыбызга, күршеләребезгә, дусларыбызга, ниндидер авылдашларыбыз, райондашларыбыз, белмим, кырыйбызда булган кешеләргә без продукт бирергә тиешбез. Ләкин без нинди продукт бирә алабыз? Игелек, добрый соседство, яхшы күршелек, туганлыкны саклау, ярдәм итү, мискиннәр белән, авыр хәлләр белән эшләү. Менә көн үзебезнең көн дәврендә булган вакытыбызда кичкенә генә микъдарыбызны моңа багышласак, бик яхшы булыр иде. Икенчесе Рәсүлебез галейһиссалату вассалам әйтә, ул ди кайчан кеше ди үзенең тормышын исраф итү генә түгел, ул кайчан кеше ди үзенең малын исраф итә ди. Һәм Аллаһ аннан сорар ди, нәрсәгә ул малны кулланды. Мал дигәч күп мөселман кешеләре уйлыйлар инде, бу күрәсең байлар турындадыр инде. Байларның бит инде миллионлаган акчалары бар, менә алар җавап бирерләр. Хөрмәтле туганнарым, Аллаһ Тәгаләгә анда ничә нуль булуы әһәмиятле түгел. Синдә 1000 тәңкәме, синдә 10 миллионмы? Аллаһ Тәгалә аны карый. Нәрсәгә син аны кулландың? Миллионер кулланырга мөмкин 100 кешене ашатуга. Гади заводта эшләгән ират яки хатын-кыз ул кулланырга мөмкин атнасына бер кешегә игелек кылуда. Шушы булган малының акчасының өлешен. Шуңа дагы хөрмәтле дусларым, туганнарым,
Иң зур исраф кайчан ул сиңа Аллаһ Тәгалә биргән акчаң бар, син ул акчаңны үзеңә кулланасың, кырыйда булган кешеләргә игелектә кулланмыйсың. Менә бу иң зур исраф. Чөнки ул акчаны без үзебез белән кабергә дә алып китә алмыйбыз. Кыямәт көнендә фәрештәләр белән дә сатулаша алмыйчакбыз. Кая мин сезгә төрттереп алыйм әле бераз акчаларны дип. Шулай бит, хөрмәтле туганнарым. Һәм шуңа да бик әһәмиятле менә бу булган мал-мөлкәтебездән бераз өлешен чыгарып торга. Безнең әбиләр, бабайлар аны атналык садака дип әйтәләр. Шулай бит, җомга садакасы. Җомга садакасы мәчеткә алып килү дигән түгел. Уйламагыз, сорамыйм. Гел сүгәләр инде, гел муллалар мәчеткә ни акча сорыйлар. Юк. Кырыйгызда булган кешеләр бар, шулай бит. Аларга өлешен чыгарыгыз. Әгәр ул кырыйдагы булган кешеләргә сезне шикләндерә икән, туганнарыгыз бар. Рәсүлебез галейһиссалату вассаламнан сораганнар, нинди иң яхшы садака дип ул әйткән, афдалу садакату ли ахлик. Ул син кайчан үзеңнең туганнарыңа, гаиләңә тотасың. Шуңа да бар балаларыгыз, бар оныкларыгыз, бар племянникләрегез, шуларга бирегез. Не обязательно акча белән әйбер алып бирсәгез дә, кием алып бирсәгез дә, ашамлык алып бирсәгез дә бик яхшы булыр. Өченчедән, Рәсүлебез Мөхәммәд Мустафа галейһиссалату вассалам безгә әйтеп китә, бик мөһим ди ул нәрсә турында Аллаһ Тәгалә сездән сорый ди, һәм ул нинди зур исраф була ала ди, ул сезнең гәүдәгез турында ди. Ягъни безгә Аллаһ Тәгалә зифа гәүдәләрне биргән. Шулай бит, бөтенебездә бәлки зифа түгелдер инде, шулай бит. Кемнеңдер теге җире авыртып тора, кемнеңдер бу җире кычытып тора. Бөтенебездә ниндидер җитешмәгәнлек гәүдәбездә бар, беребездә идеал түгел. Ләкин менә шушы гәүдәбездән дә без өлешне ничек чыгарырга тиеш дисәгез, ул безнең Аллаһ Тәгалә каршында булган гамәл габадәтебез. Ул безнең бурычыбыз. Шуңа дагы Аллаһ каршында намаз укуымы, ураза тотуымы, менә бу үзебезнең гәүдәбездән чыгарырга тиеш булган сарыф нәрсә. Һәм ул иң зур исраф булачак. Кайчан син 70 еллык гомереңне яши алдың, һәм менә шушы гәүдәңне Аллаһка һич тә багышламадың. Син аны багышладың гаиләңә, дусларга, хоббига, иптәшләргә, күршеләргә, ләкин шул вакытта иң мөһиме булган Аллаһка син аны багышларга оныттың. Менә бу иң зур исрафларның берсе булып тора. Шуңа да безгә мөселман кешеләрне бик мөһим булып тора, хөрмәтле туганнарым, үзебезнең тормышыбызны бушка исраф итмичә яшәргә. Һәм дүртенчесе, соңгысы, ул Рәсүлебез Мөхәммәд галейһиссалам әйтә, ул ди Аллаһ Тәгалә сезгә биргән гыйлем турында кыямәт көнендә сорар ди. Нәрсәгә тоттыгыз шушы гыйлемне? Аллаһ биргән гыйлемне без нәрсәгә багышладык? Һәм Аллаһ безгә биргән Менә шушы миләребез, безнең черепной коробкада бик көчле компьютер тора. Шушы компьютерны җәмәгать мәгънәле, кирәк, файдалы булган мәгълүмат, информация белән тутырга була. Һәм шул ук вакытта мәгънәсез, бер файдасыз булган ниндидер информационный мусор белән аны тупласак мөмкин, топларга мөмкинсең. Шуңа да без мөселман кешеләре Аллаһ каршында үзебезнең башыбызны исраф итмибез дип яшәргә ашыгабыз икән, башыбызны хәерле белем белән тутырыйк. Хәерле белем ул, хөрмәтле дусларым, дин йолаларын гына өйрәнү түгел. Хәерле белем ул табигать турында өйрәнү, тарих өйрәнү, ул үзенең милләтеңне өйрәнү, ул үзеңнең йола, гырф-гадәтләреңне өйрәнү. Буш гыйлем өйрәнмәгез. Буш гыйлем ул әнә теге сары гәҗитләрдә, мәгънәсез ниндидер интернет сайтларда, алар сезгә кирәге юк. Ул сезгә тормышыгызны байрак тагын, бәхетлерәк тагын, күңеллерәк тә итми, ул сезгә тулайым бер нинди файдасын китерми. Шуңа дагы файда китерә торган, күңелне байыта торган, тормышыбызны кызыклырак, күңеллерәк итә торган белемне үзебезгә тупласак, бик яхшы булыр иде. Шуңа дагы, хөрмәтле дусларым, исегездә калдырыгыз, иң зур 4 исраф. Ул тормышыңны бушка уздыру. Ул буш гыйлем, мәгънәсез гыйлем белән башыңны тутыру. Өченчесе, ул кайчан син үзеңнең малың булган килеш, аны мәгънәсез әйберләргә тотып, бесполезный рәвештә куллануың. Дүртенчесе, ул синең гәүдәң. Аллаһ Тәгалә сиңа ул гәүдәңне биргән икән, син ул гәүдәңне Аллаһ Тәгаләгә намаз белән багышламыйча исраф итүең. Шуңа да менә иң зур 4 исраф шушы начар, мәгънәсез эшләр булып тора. Шуңа да икенче мәртәбә, кайчан сез артык суны күп агызам дип торган вакытыгызда беренчедән үзегезгә уйлап куегыз әле. Мин тормышымны бушка уздырмыйм микән? Миңа Аллаһ Тәгалә биргән акчамны тиккә, мәгънәсезлеккә генә тотмыйм микән? Миңа Аллаһ Тәгалә биргән шушы тулайым матур акылымны
кирәкмәгән нәрсә белән тутырмыйм микән? Һәм ахыргысы, я Раббым Аллаһ, син миңа биргән шушы матур күркәм гәүдәмне мин дөрес иттереп кулланып яшим микән дип үзегезгә сорау бирегез. Иң мөһиме менә шушы үзебезнең тормышыбызда булган 4 нәрсәне тәртиптә тоту. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлекләрен бирсен, иман байлыкларын бирсен, бала оныкларыбызга бәхеттә, сәгадәттә шушы тормышны һәм ахирәт тормышын уңышлы рәвештә уздырырга насип әйләсә иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, хөрмәтле мөселман кардәшләрем.